Знать точно невозможно. И самым лучшим стать силою это можно. Родить в небе таланты превосходно. И пусть участие соток будет ежегодно. Брайан Пазл Керәт педагогик тәҗрибәне яхшыртуга юнәлтелгән 5 коммуникацион белем бирү майдансыгы. Ул шулай ук инновацион, һөнәри үсеште арттыра, республикала узгарылган ел укытучысы конкурсы хәрәкәтен популярлаштырыла. Педагогик форумда катнашучы Сибай командаһы составында каланың беренче мәктәбенең математика һәм информатика укытучысы Алексей Александрович Кириков та бар. Вот нас собрали в Уфе на площадке института, педагогического института было. Вот мы там 5 команд с республики показывали все наши, так сказать, творческий потенциал. Безде Өфөнең Пед университеты майдансыгына йыйып алдылар. Республиканың 5 төбәгеннән килгән командалары иҗади хәрәкәтләребезде һәм методик яктан әзерлегебезне күрсәттек. Ярыш 2 этапта үтте. Беренчесе республикам һиңә бүләк итәм визиткаһыны. Онда без республикага нимә бүләк итә алуын күрсәттек. Олимпиада җиңүчеләре, имтиханнарда 100 балл йыучылары, ягъни Сибайның данын күтәрүчеләрне сагылдырдык. Икенче этапта бердәм иҗади эш тәкъдим ителде. Беребез башлап ибәргән башлангычта икенче укытучы селекторы алып дәвам итеп ярыштык. Конкурстан һуң бөтә командаларда һөнәри төркемдәр үсеше буенча системалы эш стратегик сессиясына индерелгән. Алексей Кириков Брайан Пазл Керәт беренче республика педагогик марафоны югары кимәлдә оештырылуын, укытучылар өчен сараның әһәмияте баһалап бөткөһөт булуын билдәләне. Конкурска Йомгак Торатау конгресс холлында 22 мартта узгарылсак, Башкортстандың ел укытучысы 2022 республика конкурсын ябу тантанаһында яһала. Дилбәр Султангилдина, Евдокия Титаренко, Руслан Кумышколов, Любовь Карпова. Яңалыктар өчен.